Ураза гаетебез көнендә Гает хотбәсе, бәйрәм гает намазы укыгач, Рамазан аенда җир-күкләргә иңмеш булган Коръән Кәримеңне укыдык. Рәхмәтең вә фазлы кирамың белән кабуллардан әйлә. Укыганда хасил булган олуг әҗер вә савапларны безгә Ислам юлына, Коръән Кәрим юлына өндәп өйрәтеп калдыручы пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең рухына ирештереп, аның рухларын шат әйлә, Кыямәт көнендә безгә аның шәфәгатен насыйп әйлә. Шулай ук безгә беренче ата һәм пәйгамбәр итеп җибәрелмеш атабыз Адәм, анабыз Хаувадан алып, Хатамул-Мөрсәлингә кадәр булган барча әнбияи вәл-мөрсәлин, иман әһелләренең рухларына багышлыйбыз. Йа Раббәнә, рәхмәтең белән кабуллардан әйлә, рухларын шат әйлә, безләрдән разый әйлә. Мөбарәк булган гает сәгатендә Коръән Кәрим укыгач, кулларыбызны күтәреп амин диеп дога кылып үзеңнән сорыйбыз, Я Раббәнә! Бездән дога өмет иткән ата-аналарыбыз, әби-бабаларыбыз, ир вә кыз кардәшләребез, догага мохтаҗ булган бу дөньядан ахирәткә иман белән кайткан мөэмин-мөэминә вә мөслим-мөслимәләрнең рухларына багышлыйбыз. Йа Раббым, кабуллардан әйлә, рухларын шат әйлә. Дөньялыкта булган кимчелек вә хаталарны гафу вә мәгъфирәт әйләп, хәерле кылган изге гамәл, изгелекләрне үз хозурыңда әҗер вә савап итеп табырга насыйп әйлә. Урыннарын оҗмахта әйлә һәм утларыннан үзең сакла, йа Раббым. Үзебез, балаларыбыз, оныкларыбызга тәүфыйк, истикамәт, һидаять юлында булып, Үзеңнең кушканыңны үтәргә теләгеңнән тоеп, хәерле, изге гомер итәргә насыйп әйлә. Тормышларыбызда муллык, уңлыкны насыйп әйлә. Биргән малларыңның хәерле бәрәкәтен күрергә, Ислам юлына, хак юлга, хәерле хәләл юлга сарыф итәргә насыйп әйлә. Йа Раббәнә, Үзеңнең хозурыңа тулы иман, сахих калеб, ак йөз белән кайтучылардан булырга, Үз хозурыңда дидар шәрифеңне күреп, йа Раббәнә, булган кимчелек вә хаталарыбыз гафу вә мәгъфирәт ителеп, хәерле изгелекләребезнең әҗер-савабы аркасында җәннәт әһеле булуларыбызны насыйп әйлә. Бу мөбарәк айда ураза тоткан, Таравих намазлары кылган, сәдакатьләрен тапшырган, мөселманнарга ярдәмем булса иде диеп, хәләл малларын сарыф иткән, Рамазан Кәрим акцияләрен булдырган безнең дин кардәшебез Сөләйман Әбу Сәет углы Кәримовның да кылган изгелекләрен кабул әйлә. Я Раббәнә, кабул булсын! Искәндәр Мәхмүтовның кылган изгелеге Рамазан шәриф аенда күрсәткән. Вә фил ахирәти.